Зәйін форум ұйышмасында изге көңілі хайриешілер тарафынан мұқтажларға зәйіф ұқлары һәм Новый-Зай район басмаларына язылу бүләк итү традициясы яши. Икенче ел рәттән Россия Федерациясы Дәүләт Думасы депутаты Олег Морозов физик мөмкинлеге шикле зәйлеләргә булышлык итә. В этот раз он подписал на районные газеты членов общества инвалидов, которые будут получать с первой недели нового 2023 года наши районные издания, за что мы ему очень благодарны. Газетаның тугры укучылары аларны һәр вакыт көтеп алучы өлкәннәр депутат бүләгенә шиксез шат булуын белдерделәр. Бер көнлек кенә, бер тапкыр куллану белән генә шикләнми мондый бүләк. Ярты ел буе атнасына бер тапкыр килеп тора торган район газетасы изгелек эшләгән кешенең яхшылыгын, матур гамәлен искә төшерә. Новый-Зай дигән газетаны бик яратам. Анда бөтен информация бар. Безнең нигенә түгел ул городныкы түгел, бөтен Татарстанныкы, бөтен яңалыкларны белеп була. Шундый әйбәт ул безнең өчен бик зур рәхмәт шул Морозовка. Район газеталарына язылу ел ахырына кадәр дәвам итә. Шуңа күрә һәркем әлеге изге гамәлгә алынырга мөмкин.